Сиңа сәлам тапшыруының чираттан тыш чыгышы. Безнең тапшыруны бүген гади котлау хаты түгел, ә инде олы хатирәләр белән бәйләнгән язма дәвам итәр. Бер ана гомер барышында 10, булмаса иң күбе 12 бала туа ала торгандыр. Бүгенге тапшыруыбызда сүз йөзләгән балалар анасы булган хатын кыз турында булыр. Әйе, сез ялгыш ишетмәдегез. Йөзләгән. Яңа Зимница авылында туып үсеп, бүген дә шушы авылда гомер кичерүче Рафика Тәүфик кызы Бахтиярова турында сүз бар. Россия Федерациясенең атаклы укытучысы, сөекле тормыш иптәше, 3 бала анасы, район һәм өлкә күләмендә дә абруй, дәрәҗә, дан казанган хатын кыз. Бу барысы да безнең хөрмәт иткән укытучыбыз турында. Ни өчен мин йөзләгән бала анасы дидем соң аны? Чөнки Рафика Тәүфиковна өчен мәктәптә укучылар барысы да үз балалары шикелле иде. Тик бүгенге сәламебез һәм кайнар котлауларыбыз соңгы чыгарылыш сыйныфның 18 укучысыннан булыр. 20 февраль. Бу көнне без нык хәтеребездә калдырдык. Чөнки бүген сезнең гүзәл туган көнегез. Котлауларга күчәр алдыннан мин сезне хатирәләргә шомдырып, тарихка алып китәсем килә. Бәлки, 18-безнең ничәседер әле бу видео тасманы да карый торганнардыр. Хатирәләр. Якты хатирәләр алар күңел җылыта, йөрәкне әллә нишләп дулкынланы хисләренә чорный. Безне Мөнәвәрә Әббасовна кулыннан алып, информатика кабинетына илтүегезне искә төшерә. Берни аңламаган балалар озак ишек тоткышына тотынып, бармыйбыз, күчмибез дип аяк тибеп җыладык. Бәлки куркып та куйгансыздыр бу чакта. Мәктәптә иң зур сыйныф идек бит. 10 малай һәм 8 кыз. Тик бик тиз арада без сыйныф түгел, ә бер гаилә булып тупландык. Хәзер генә аңлыйм, ул чак сезгә никадәр авыр булганын. Район күләмендә пионер отрядлары торгызып, Әфганистанда һәлак булган якташларыбыз истәлегенә чаралар үткәреп, күрше авыллар белән йөрешеп, кай җирләргә генә җитмәдек бит без сыйныф белән. Кызык. 18 баланың да сез уникаль ягын таптыгыз. Кемдер уку ягыннан, кемдәндер спортсмен, кайсыбыздандыр артистлар чыгарырга тырыштыгыз. Соңгы елларда районда бер кайчан бер булмаган хәлгә, педагогик лицей классы ачу бәхетенә дә безнең мәктәп иреште. Бу барысы да сезнең тырышлык. Мәктәбебез дә район күләмендә иң матуры, чәчкә эчендә бакчалары иде. Мәктәп бинасы эчендә гел пөхтәлек хөкем итте. Коллективта бәлки хөрмәтләү хисе белән бер рәттән курку хисе дә булгандыр, ләкин ул шулай булырга да тиеш минемчә. Күп нәрсә күрдек без бергә. Хәтерлисезме? Сыйныф җыелышына да бит әниләрне генә дәшә идегез. Бер атна алныдан калтырабып басып укулар да уңайлана иде. Аннары яңадан гадәттәгечә. Мәктәп еллары. Сагынып искә аласы гына калды шул. Быел инде менә мәктәпне тәмамлауга 14 ел була. Күп сулар акты. Хәтерлисезме? Без бит күрешергә дә ышандырган идек. Тик кем кайда? Һаман җыелып бетеп булмыйча торабыз. Ләкин бүген төп сүз сыйныф турында түгел, ә инде безнең өчен янып, пешеп, кайгыртып эш иткән газиз укытучыбыз турында сезнең хакта булыр. Еллар инде байтак үтеп киткән. Тик бүген дә минем хәтердә мәктәп бусагасын атлап кирдек сентябрьнең күркәм берендә. Хәреф белми, саннар танымадык. Уебызда шабу уйнаулар. Тик Рафика Тәүфиковна курыкмады. Уйлагандыр, әле тыңларлар. Укытучы зур хәрефтән дисәк, бу сүзләрем хата булмаслар. Күпме төннәр үткән йокы күрми, алар инде бушка узмаслар. Барыбызда хәзер олыгайдык, гаилә кырып яшәп киләбез. Тик барыбер һаман укытучы кадерләрен без нык беләбез. Рәхмәт сезгә. Укытучы түгел, ә икенче әни булдыгыз. Гыйлем илен үз итәргә безгә барлык кешегезне куйдыгыз. Олыларны олы күрә белеп, өйрәттегез хөрмәт итәргә. Авырлыклар килсә, сабыр булып, шатлыкларны бергә бүлергә. Укытучым, нинди бөек исем, зур урыны йөрәк түрендә. Сезне сагынып, хөрмәт белән генә телгә алабыз без бүгендә.
Qadrli o'qituvchimiz, yillar o'tdi. Тик сезнең хакта булган хатирәләр һич кенә дә сиртелми. Рөхсәттәге сезне гүзәл туган көнегез белән котлап, ихластан якты теләкләребезне җиткерергә. Кәбир Ибрагимович белән бергә әле озак еллар тыныч картлыкта, исәнлектә, саулыкта гомер итегез. Сез икегез дә бит балаларга белем бирү өчен, укытучы исемен аклап, яклап, олы хәрефтән яздырыр өчен бу дөньяга тугансыз. Бирсен Ходай исәнлеген сезгә, кызганмыйча, олы тау булып. Дөресен сезнең бәхет хәзинәгез һәр чак бөтен итеп һәм тулып. Рәхмәт әйтә барлык укучыгыз, котлап бүген туган көннәрдә. Безне искә алырсыз сез, бәлки, дога кылган озын төннәрдә. Хөрмәтле Рафика Тәвфиковна, мин 18 укучыгыздан да зур иттереп сәламнар җиткерәм. Мәскәү, Ульяновск, Казан, Әлмәт, Сызрань, Новоспасск, Иске Пулатка һәм Яңа Зимница авылыннан барча соңгы чыгарылыш сыйлы укучыларыгыз. Чираттагы җырны без сәлам итеп сезгә җибәрәбез. Кабул итеп алыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.